Амир әфәнде сөйләгез әле, тиздән безнең Калининград өлкәсендә милли бәйрәмебез Сабантуй булачак. Әзерлек эшләре ничек бара? Исәнмесез. Бердән мин үзем татар-башкыр оешмасының рәисе булам. Калининград өлкәсеннән, безнең Сабантуй ел сайын үткәрәбез. Шул ковид кына без берне 2 ел буе электроп тордык. Шуңа күрә бу елны субханаллахи Шайхразиев Атагаязович буенча аның уйлары белән инде Балтик Сабантуйы 13 июль айында үткәрергә уйлыйбыз. Алла бирса булыр дип уйлыйм. Шуңа күрә үзебездә әзерләнәбез. Безнең коллективлар да бар, художественный, культура якларыннан җырчыларыбыз да бар. Тагын менә безнең шеф дип әйтергә дә була инде аларны. Әлмәт районыннан Нижний Камск бугай тагын. Алар да булышырга җырлар. Менә алар белән элемтәдә планнар белән аралашабыз. Аларның белән шул сценарий буенча да инде тыгыз элемтәдә уйлыйбыз. 30 май айында Ватлигазиев килгән тиеш. Ул уже окончательно да куерга ныктаны кайсы җирдә. Безнең бит хәзер жаңа губернатор да өлкәбездә. Элекке губернатор хәзер правительствога китте Россиянең. Аның белән дә сөйләшергә кирәк. Аңа кеше булгастан администрация белән һәм администрация үткәрә торган урында да. Шуңа күрә эшләребез әле күп. Аллаһ Тәгалә көчләр бирсен. Үзебезгә уңайлы юллар, нәрсә әйтәм, кешеләр дә кирәк бит. Кешесез булмый. Алар да безгә булырса, без дә үзебезнең кешеләрне туплап, бергә үткәреп җөрергә уйлап җөрибез. Шул Сабантуйларны. Гомумән Калининград өлкәсендә яшәүче татарларыбыз ни дәрәҗәдә актив, көтәләрме Сабантуйларын? Бүгенге көндә гомумән күпме татар яши? Сабантуй бит безнең бәйрәм, бик зур бәйрәм. Аны шул яңа елдан башлап уже сырый башлар. Буламы Сабантуйма, үткәрәсезме дип мәйтәм була, ел сайын бит. Сез тагын безгә булышсагыз, әйбәтрәк тә үткәреп җибәребез дип. Нәрсә дип әйтим дә, татарлары Калининград өлкәсендә күп дип тә әйтергә була, әз дип тә әйтергә була. Саны буенча күп, 3500-дан артыграк, менә бу перепись буенча. Үткән 10 ел алданрак 5000-га якын иде. Бәрабәр ул бит перепись үзенчә үтеп китте. Шуңа күрә уйлыйбыз төрлесеннән, бәрабәр кимибез дә, күтәреләбез дә, үзенә тора. Кешесе булса, балачаглар да була. Тырышабыз. Яшьләр дә килә менә. Хәзер безнең Калининград өлкәсе теге туристический форматка керә. Шул форматка кергәстен хәзер кешеләр күп килә. Сырыйлар да үзебезнең Татарстан якларыннан да, башкорт якларыннан да киләләр. Туристлар булып та, тору якларында сырыйлар, эш якларында апрель айында менә эшмәкәрләр килде. Алар тәрәзә буенча эш итәләр. Теге обмен опытым шикелле. Менә алар белән эш итәбез. Сабантуена барырга теләгән милләттәшләребез бардыр. Якын тирә өлкәләрдән дә әйбит мөрәҗәгать итеп халкыбызга нинди сүзләрне җиткерер идегез? Субханаллах. Бик зур бәйрәм булгасын бөтенесен көтәбез. Уңышлы үтеп китсен өчен аларга безгә дә нәрсә әйтим дә күбрәк килә кешеләр. Һәр бер кеше үз нияте белән килә, үз көчен сала, күбрәк килсәләр үзебезгә дә горур булабыз. Анда татарлар арасы да, үзбәкләр дә, таҗиклар да бар, Беларуста, бөтен 183 халык по-моему анда. Шулар арасында үзебезне дә күтәреп җибәрәбез. Күбрәк килсәләр үзебезгә дә нәрсә әйтим инде. Шул татар сүзләрне атып җибәрәбез. Күңелрәк тә була, абруйлар да була бит аның тагын. Көтәбез.